3000 сольный концерт, 25-тен артық сыйфатлы клип, 300-ге яқын іштелікле һәм дәртле жырлар, 200-ден артық зауықлы костюмнар, 15 түрлі, мәғнәлі, қабатланмас программалар. Алар 15 ел бірге бір сәхнәдә. Татарстанның халық артисты Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Уфа, Яшләр сарайы, Мәскәү кунагы Дмитрий Нагиев. Бары тик хит җырлар. Гүзәл һәм Илдар җыр театрының күп саны тамашачылар сорауы буенча уздырылган юбилей концертына репортажны Туган тел телеканалында мин, Роза Хайруллинадан серитеп кенә тапшыруында күрми калма. Шимбә иртәнге 11, дүшәмбе кичке 9, чәршәмбе кичке 7 безнең белән бергә бул.